Елның иң иҗади төркеме.
Өзінің үзенчәлекле төркеме белән бер кемгә дә ошамаган һәм ошарга да теләмәгән Илсия Бәдретдинова. Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты. Бу аларның уртак җиңү. Илсия Бәдретдинованың кабатланмас командасы. Гүзәл Карамиева, Айысхана, Илнур Кулахметов, Илшат Хисаметдинов, Сергей Тихонов, Фәнзил Шарифуллин, Артур Аминов, Ильфат Газиев, Диас Фәрхетдинов, Жалил Гинатуллин һәм Илсия Бәдретдинова үсен! Юрий Генә җырының авторлары Гөлүсә Шахбан белән Илназар. Истәлеккә диплом һәм чәчәкләр. Авторларга шулай ук көчле алкышлар. Бик зур рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен. Һәм киләчәктә дә уңышлар телибез һәм бу алкышлар бары тик сезгә.